5 октябрь көнне Сабан туй мәдәни спорт комплексында Саба районы эшмәкәрләр өчен күчмә кабул итү һәм интенсив узды. Бизнес һәм хакимият ачыктан-ачык сөйләшү дип исемләнгән проект кысаларындагы эшлекле очрашуны Татарстан Республикасы каршындагы эшмәкәрләр хокукларын яклау буенча вәкаләтле иҗтимагый кабул итү бүлмәсе вәкилләре уздырды. Алар белән Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов таралашты. Эшмәкәрлек даими үзгәреш кичерүче, яңалыкларга бай өлкә. Әгәр буларның барысында вакытында өйрәнеп, практикада кулланмыйсың икән, син уңышлылар исемлегеннән төшеп каласың. Үз эшен оештырып җибәрүчеләр һәм озак еллар бизнес белән шөгыльләнүчеләр өчен дә дәүләт булышлык күрсәтергә әзер. Спикерлар сөйләгән ярдәм программалары барысы да реаль. Интенсив өйрәтү модулендә чыгыш ясаган иҗтимагый кабул итү бүлмәсе җитәкчесе Евгений Безроднов һәм башка спикерлар бу хакта актуаль мәгълүматларны ирештерде. Основная задача Сабинского муниципального района, она и в стратегии прописана, мы должны развивать свои производства. А производство развивать не так-то просто, тем более на сегодняшний день вот вы замечаете и ставки у банковских учреждений растут, остальные вопросы появляются, по экспорту оборудования вопросы появляются. Но несмотря на это, вот хотелось бы сказать, что наша республика, в том числе и наш район, мы поступательно стараемся развиваться. Чтобы полноценно развивать свое производство, необходимо, мы в полной мере, можно сказать, применяем программу государственной поддержки. Маркетплейсларда эшләү хәзер заман таләбе. Интернет шелтәр аша сәүдә итү буенча район эшмәкәрләренең активлыгы түбән. Залда утыручылардан нибары Алим Галимуллин гына уңышлы сәүдә алып бара. Чит илгә экспортлау, логистика трендлары турында фикер алыштылар. Тематика маркетплейсов, мне кажется, надо глубже изучить. Это новая ниша для наших предпринимателей, для сабинских предпринимателей. И мне кажется, что по этой тематике мы работаем. Формировать экспортный контракт, рассчитывать логистику и так далее. Под это у нас учатся всегда не более 10 компаний, поэтому здесь мы очень ждем также предпринимателей Сабинского муниципального района. Очрашуда бизнес ришвәтчелеккә каршы бу өлкәдәге җинаять җаваплыгы темалары да күтәрелде. Үз хокукларыңны һәм законлы мәнфәгатьләреңне яклау мөмкинлекләре буенча киңәшләр яңгырады. Грантлар, аларның суммалары, ия булу шартлары хакындагы мәгълүматларны ишетү иң кызыксындырганы, чөнки үз эшен алып баручыларга финанс ярдәме кирәк. Представляем от 300 тысяч до 5 миллионов рублей для предпринимателей, субъектов МСП Республики Татарстан. Сроком до 3 лет, ставка процента 5,5% годовых. То есть это самый востребованный продукт для всех категорий предпринимателей, торговли, транспорт, логистика. Көнде эшмәкәрлекне алып бару бер яктан караганда авыррак та, бер яктан әйбәтрәк тә китте, чөнки бу көндә безнең Рәсәйдә производстволар гөрли башлады, әйбәт эшли башлады, чөнки чит илдән күп товарларны көтмәй башлап, үзебезнең яктагы бөтен булган бизнесларны күтәрә башладылар әкренләп. Район башлыгы Рәис Миннаханов эшмәкәрләргә мөрәҗәгать итеп, кем эшләми, шул гына ялгышмый. Бизнесны башлавы авыр, аннары җайланып китә. Районда бу юнәлештә күп эшләнә, шулай да теләкләр тагын да зуррак диде. Бөтен информация безнең интернет аша, сайтлар аша белеп була. Но аларның үзләреннән ишетү ул икенче. Кто не делает, тот не ошибается, да? Поэтому если что-то делаешь, все равно ошибешься. Поэтому огромное спасибо. Вот в районе очень много делается. Но желание было больше, конечно. Ничего. Нәфсәдән артык әйбер була алмый. Эшмәкәрлек өстенлекле юнәлеш. Бу өлкәнең үсеше, ул яңа эш урыннары, яңа продуктлар, ышанычлы киләчәк дигән сүз.